Безнең барлыгы 427 кеше квитанциялар редакцияга юллады. Без бу исемлекне булдырдык. Һәр кешенең фамилиясын язып, шушында менә кагазьләргә салып, бүкләп, менә шушы лототронга салдык. Хәзер без аны әйләндереп торабыз һәм Ләйсән Наиловна безнең шушы исемлекне ала тора һәм без бүләкләрне уйнатабыз. Әйдәгез, менә мин иң беренче минем кул астындагы бүләктән башлыйк. Ул ит тарткыч. Гомумән татар хатын-кызы иттән башка ризык пешермидер инде ул. Бу иң төп ярдәмче минемчә ашсыз бүлмәсендә һәм безнең ит тарткыч кемгә эләгәчәк без хәзер беләбез. 184 номер Оршадан Венера Фатихова. Котлыйбыз. Венера ханым безнең ит тарткычка ия булды. Һәм шуны әйтергә кирәк, безнең бит әле бу бүләкләр икешәр. Димәк, безнең 8 җиңүче булачак. 8 бәхетле хатын-кыз шушы бүләкләрне алачак. Һәм без хәзер икенче ит тарткычны уйнатабыз. Ник белән алам. Берсе Орша районына китте, икенчесе монда фамилиясы гына язылган, Казаннан Вәлиева диелгән, 351 сон астындагы катнашучы. Без аны һичшиксез табабыз, беләбез, Вәлиева Казан дигән. Һәм дә кутыйбыз ихластан. Сезгә ит тарткыч булачак. Һәм хәзер икенче бүләкне әйдәгез сайлап куйык. Менә бу мультиварка. Без хәзер беренче мультиварканы уйнатабыз. Так, монда 108 номер, монда ханым түгел, Зәйнә Ганиев Наил дип язылган, Саба районыннан. Телефон номерын күрсәтеп тормыйм, ләкин Саба районына китә. Наил әфәндене котлыйбыз. Ул димәк хатынына журналны яздырып кына түгел, әле журналына бүләк итмәгән, менә шундай мультиваркада бүләк итәчәк. Һәм без инде икенче мультиварканы уйнатабыз хәзер. 175 номер Самара өлкәсеннән, Камышлы районыннан Айсылу Бәдретдинова. Мен күрәм соңгысы юкка гына, менә читләкләр турында әйтмәгәнмен. Самара хәтле Самарага киләсе бүләк. Һәм шулай сезне дә ихластан тәбриклибез. Без хәзер 2 ит тарткыч, 2 мультиварканы уйнаттык. Безнең география киңәя. Һәм кайсы бүләкне уйнатабыз хәзер билгеле. Әйдәгез, менә бу блендерны уйнатабыз. Планетар блендер дип языла инде. Аны безнең укучыларыбыз журнал битендә күргәндер. Кайсы бәхетле хуҗабикәгә ләгер икән. Казан катнашучысы 113 номер Асрудинова Р.А. диелгән, монда исеме язылмаган, ләкин Асрудинова фамилиялы безнең укучыбызга менә бу блендер эләгәчәк. Блендер Казанда калды бу. Ул зур, аны шуңа күрә Казанда җиңелрәк булыр алып китергә. Һәм безнең тагы берәү бар бит әле, анысы кая барып ирешер микән? Так, киләсесе шулай ук Казанда кала. Фасахова Гөлшат 135 номер. Фасахова Гөлшат ханымга шулай ук менә бу блендер бүләккә чыкты. Котлыйбыз сезне. Һәм инде менә без бу башлаганчы бүләк уйнатуны Ләйсән белән сөйләшеп торган идек. Менә бу иң кирәкле бер дип Ләйсән шул кадәр мактады. Бу безнең гриль, электрогриль. Ул шулай ук 2 һәм хәзер без шуның берсен уйнатабыз. Так, димәк, беренче гриль китә. Калсамында Кайбыш районы Газизулина Л 383 номер. Казаннарга гына димәгән. Димәк, бу безнең бу бүләк Кайбышка китә. Һәм икенчесенең дә язмышын хәл итәбез. Соңгы бүләк. Орша Гөлфанова Гөлсинә 116 номер, шундый теге үзебезнең Татарстан номеры. Оршага китә безнең икенче бүләк. Шулай итеп 8 бүләккә дә ияләрен таптык. Безнең белән булганыгыз өчен, квитанцияларыгызны җибәргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бүләкне ничек алу өчен белер өчен безнең редакция телефонына шалтыратырсыз. Без сезгә барысын да кайчан, кайсы көнне, сәгать ничәдә булачагын аңлатырбыз. Редакция телефонын тагын бер искә төшерәбез. 222 09 77 номеры буенча сездән шалтырату көтеп калабыз.